Яңа гына гаилә кырып киткән егет белән кызга, яшьләргә минем әйтәсе сүзем шул булыр иде. Тормышта һәр вакытта да никахның озын булуын теләсәгез, иң беренче юл куя белергә, кыска гына җыеп әйткәндә телеңне тешләбрәк, тыебрак яшәргә гадәтләнергә кирәк. Ир әйтә дип хатын әйтсә, хатын әйтә дип ир әйтсә, бу вакытта сугышырга кирәк. Әгәр инде тормышта сугыштыңмы, тормышның яме бетә, ризыкның тәме китә. Шуңа күрә бер-береңә юл куя белергә. Юл кую ул асфальтта барган чагында уздырып җибәрү түгел, берең әйткәндә икенчең сабыр итеп юл куя белергә. Әйткән сүзе өчен авызы күтәреп җылау түгел, күчтә әйберләреңне җыеп ата-анаңа кайтып китү түгел җәмәгать. Менә сабыр итеп тормышка алга омтылырга кирәк. Тормыш итү ул менә спортсмен тауга менәме авырлык белән. Шуның кебек. Ул тормышның яхшысы да, яманы да була. Һәр нәрсәне Аллаһ Тәгалә пар яраткан. Шуңа күрә шатлыкның кайгысы була, кайгының шатлыгы була. Ничек кенә булмасын, тормышка алга омтылырга кирәк. Ата-анага да әйтмәскә, дусларыңа да әйтмәскә, ике арада утырып мәслихәт белән бу авырлыкны ничегрәк җиңәрбез икән дип киңәшү белән бара тормыш. Шул вакытта гына никахның гомере озын була.